Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген безнең Дөнья студиясендә кунак бар. Ул инде шактый гына танылып килгән, үз тамашачысын булдырган, үз җырларын туплаган яшь җырчы Айдар Рәкыйпов. Айдар, хәерле көн. Хәерле көн, исәнмесез. Айдар, менә безнең студиягә чакыруыбыз син юкка гына түгел. Менә җырларың әле яңа гына сәхнәгә күтәрелеп килсән дә, инде тамашачы күңелендә үз урынын ала килә. Менә теге Карлыган дигән җырын мин әйтәм, бик матур, менә ул күңел түренә кереп утырды инде. Рәхмәт. Айдар, әйдә иң элек синең үзең белән танышып китик әле. Син бит Башкортстан егете. Мин үзем Башкортстан, әй, Башкортстан якларыннан, э, Илеш районы Югары Ярки авылында туып үскән җегет. Э, кечкенәдән инде сәнгатькә гашыйкмын. Э, гаиләмдә кечкенәдән бирле баян, тальян, җыр, моң тавышлары тыңлап үскәч инде, теге шушы юлымда сайлау Шул кечкенәдән киләдер дип уйлыйм. Бүгенге көндә инде Казан шәһәрендә иҗат итәм, яшәп ятам. Айдар, авылга еш кайтасыңмы? Минем өчен авыл ул ниндәдер булса теге көч җыя торган, әлбәттә, анда инде әти-әнием һәрвакытта да көтеп торалар. Юл аша үткәндә булса да кереп, әнинең пешергән тәмле ашларын, әтинең яккан мунчаларын кереп чыкмаенча ничек булдырып була инде. Өйдә кемнәрегез бар? Өйдә мин, дөресен әйткәндә, бер бала. Ә син бердәнбер? Мин бердәнбер баламын, әйе. Э, әтием Рәмзил, әнием исеме Лидия. Алар матур гына яшәп ятасыз. Әйе, ну песи эт бар инде, анысы авылда ансыз булмый. Айдар, менә җырга, моңа тартылу, тальян, гармун тавышы тыңлап үстем дисең. Әниең җырлыймы, әтиең уйныймы, кайсылары иҗатка якын? Минем икесе дә инде, әтием дә, әнием дә э, сәнгатькә гашыйк инде кечкенәдән. Алар инде теге әни сөйли инде мәктәптә укыган вакытта ди, теге тәнәфес вакытында баянда уйныйлар иде ди, анда без бии идек ди, ничек тә булса аралашу бар иде ди. Алар инде кечкенәдән шушы э, сәнгать өлкәсендә якын булып үскәннәр. Әтием баянда уйный, җырлый, бик тә матур җырлый, әнием бик тә матур бии һәм җырлый. Димәк, синең иҗатка кереп китүен теге очраклы гына булмаган инде. Ә инде кечкенәдән шу тыңлап үскәч, шушы юнәлеш сайлау да үзенчәлекле шулай барлыкка килде инде. Айдар, татар телең бик матур, татарча укыдыңмы мәктәптә? Мин, дөресен әйткәндә, татар телен укымадым. Без инде мәктәптә башкорт телен укыдык. Әти әйтте инде, улым ди, син ди татарча болай да э, сөйләшә беләсең ди, чөнки өйдә безнең татарча сөйләшәләр. Әйдә, син башкорт телен укып, өйрәнеп алсаң бик яхшы булыр иде. Шулай. Син татарча да беләсең, башкортча да беләсең, русчаны әйбәт. Теге һәр бер э, яктан теге әз генә булса да сөйләшә беләм, э, теге 100 процентка белеп бетермимдер дип уйлыйм үземчә. Ул һәрвакытта да тәрҗемә кирәк, э, тора бара, яши бара, ул нәрсәгәдер өйрәнәсең, шуңа күрә әле алдагысы көнне өйрәнүләр әле күп булыр һәм булсын дип өметләнеп калам инде мин. Амин, шулай булсын. Кемгә җырларга да белмәсең Күңелдән агылган җырларны Сузып тальян гармунны Әллә үзем җырлыйммы Искә алып газиз моңнарны Җырла әле җырла дускай җырлама җырлар түгел Илләр тыныч туган як мул моңга тартыла күңел Җырла әле җырла дускай җырла җырла туктама Тормышлар да җырдай булыр тату яшәсәк алда Туктап торсын юлда баручылар Җырчыз уңмый олы юлларда Дөньяларны яңгыратып, сагышлардан юатып Ташкын булып җырлар агыла Дөньяларны яңгыратып, сагышлардан юатып Ташкын булып җырлар агыла Э, Айдар менә Илеш районы ул безгә безнең э, татар халык шагыйре, яраткан шагыйребез Роберт Миңнуллинны биргән район бит. Менә син Роберт абыйның иҗаты белән танышмы? Роберт абыйның иҗаты белән генә түгел, мин инде Аллаһ Тәгалә миңа насыйп итте бүгенге көндә э, аның белән дә танышырга, инде аралашырга, дус булып яшәргә. Бик тә шәп, бик тә теге үзенчәлекле, гади кеше. Ул инде һәрвакытта да миңа шалтыратып, Сәлам, Айдар, ничек хәлләр? дип матур итеп кенә башлый иде үзенең сүзләрен. Казанга килгәч, э, монда эшләгәндә, сезнең каршыда эшләгәндә һәрвакытта да эшенә чакыра иде. Әйдә, Айдар, кил, ди, күрерсең, ди, ничек, кайда эшләгәнне, дип. Җыелышларга чакыра иде, теге сәнгать белән якынрак танышырга инде мине һәрвакытта да шулай итеп чакырды. Бик шатмын аның белән таныш булуыма. Әйе, бүген искә алып Зурберт абыйны, аның рухына дога булып барып ирешсен. Зур шәхесләребезне югалтабыз быел. Э, Айдар, менә яңадан синең иҗатыңа кайтыйк әле. Э, син менә курыкмыйча күпмедер вакыт күренеп алдың да, курыкмыйча үзеңнең сольный концертыңны эшләдең дип әйтергә кирәк. Ничектер сәхнәгә чыгып китергә, менә үзең генә җырлый башларга нинди көч, таяныч та кирәк бит әле. Курыкмадыңмы? Дөресен әйткәндә, инде ул җырчы кеше һәрвакытта да үз өстендә эшли. Теге мин килеп китим әле, соңрактан килермен дигән нәрсә юк бит инде ул. Э, кайдадыр килеп чыга, кайвакытны. Һәр кешенең үз вакыты бар дип уйлыйм һәрвакытта да. Теге мин бүген килдем, менә сәхнәгә үземнең тәүге концертларым куям дип булмый. Аның өчен һәрвакытта да э, кечкенәдән манда яки уку вакытыннанмы әзерләнергә кирәк, тупларга кирәк. Э, мондый мөмкинлек бирелде миңа, әйтәсем килә, 2019 э, елда мин Минстар продюсерлык үзәге белән килешү төзегәч, инде үземнең Тормышымда алга куйган максатларым тормышка ирешә башлады. Клиплар төшерә башладык, җырлар иҗат итә башладык. Үземнең менә Аллага шөкер, Аллага шөкер, кечкенә адымымны ясадым һәм концертларыбызны, үзебезнең тәүге концертларыбызны куя башладык. Репертуарыңда ничә җыр бар бүгенге көндә? Репертуарымда егермедән артык җырым бар. Ә инде бер сольный концерт ясый аласың икән, синең инде шуның кадәр җырың булырга тиеш. Э, тиеш ул җыр бит инде ул атна саен, ай саен дип әйтик, язылып бара, э, ниндәдер булса, яңа яклап үзеңне ачырга тырышасың, мондый җыр җырлап карыйсың, тегенди җыр, шуңа күрә теге минем 20 җыр җыелды, мин сольный концерт куям дигән сүз түгел бит инде ул. Шуңа күрә беренчедән эчке дөньяң белән, эчке тойгыларың белән син әзер булырга тиешсең тамашачы янына чыгарга. Мин шулай дип уйлыйм. Теге җыр гына ятлап, э, сүзләр генә ятлап, биюләр генә өйрәнеп, ул теге сәхнәгә чыгып, э, җырлауның мин теге мәгънәсен күрмим. Беренчедән шул, икенчедән мин бит инде 8 ел буе укыдым. Сәнгать, Шуның өчен. Сәнгать өлкәсендә. Мин бүгенге көндә әйтәсем килә, мин үз урынымда, чөнки минем бүгенге көндә дипломым бар. Һәм мин бик шатмын шушы юнәлештә эшләгәнемә. Җырчы бит инде үзе сайлый җырны. Әйе. Менә син халык көйләренә игътибар итәсеңме? Дөресен әйткәндә, э, теге э, сөйләп үттем бит инде, баянга тальян тыңла, тальян баян моңнарын тыңлап үстем дип. Әлбәттә инде, э, сәнгатькә беренче сәхнәгә адым ясау ул минем халык җырларыннан башланды. Кечкенәдән төрле бәйгеләрдә катнашып, Теге җиңелгән чаклар да булды инде. Әлбәттә. Җиңгән чаклар да булды. Ул инде үзенә карата ниндәдер булса этәргеч бирә иде. Яңадан теге яңа репертуарыңда эшләргә. Халык җырларын бик яратам. Чөнки мин уйлыйм, һәрбер халык җыр, элекке язылган җырда ниндәдер булса тарихи э, теге вакыйгалар булгандыр дип уйлыйм. Теге болай гына утырып, мин шушындый җыр языйм әле дип язылмагандыр дип уйлыйм үземчә. Бәлки мин ялгышамдыр. Шуңа күрә халык җырлары ул һәрвакытта да э, күңелдә. Инде мин аны үземнең концертларда да җырларга тырышам. Чөнки әби бабайлардан калган безгә ул э, нәрсә дип әйтим? Мирас. Мирас, әй, аны һәрвакытта да сакларга кирәктер дип уйлыйм. Аны инде яшь буыннарга э, җиткерергә кирәк. Аларны э, теге баянга гына булмаса да, инде һәр кеше бит инде үзенчә күрә, үзенчә тоя, шуңа күрә кемдер инде безнең яшьләрдән теге сыйфатлы аранжировкага салып җырлый. Үзгәртебрәк. Әй, үзгәртебрәк, анысы инде һәр кеше үз теге карашында. Ә мин инде үзебезнең матур баян тавышларына җиткерергә тырышам. Айдар, менә шушында бер генә куплетын җырлап кит әле, бер үзең яраткан җырны дип сорасам. Э, үзем яраткан, мин яраткан җырлар күп инде ул. Әлбәттә. Нинди җыр дип әйдәгез, э, сезнең игътибарыгызга э, Сибелә чәчем җырын, татар халык җырын җырлап үтәсем килә. Сибелә чәчем, сибелә чәчем, сибелә чәчем арала. Я утка сал, Я Я суга сал, я кайгыннан арала. Рәхмәт, Айдар. Тавышың матур, моңлы, халыкчан, йомшак. Әлбәттә, синең әле, Алла боерса, Алла бирсә. җиңүләрең күп булыр, Алла бирса. Амин. Иң мөһиме җырчы өчен тамашачы мәхәббәтен яулап алу, шулай бит? Әйе, килешәм. Безнең инде Башкортстаннан чыккан күп кенә артистларыбыз Татарстанга килеп яулап алып, татар дөньясының күрекле җырчылары булдылар. Мәсәлән, Хәмдүнә апа Тимергалиева, Хәния Фәрхи, Салават. Гомумән, без яратабыз, без хөрмәт итәбез. Татар шундый бит инде ул. Рәхмәт. Үз җырчысын ул хөрмәтли белә. Менә шул халык белән бергә аралашып яшәү иң беренче теге бәхет, әлбәттә. Айдар, менә әти-әниеңнең өчен дә горурлыктыр инде сине сәхнәдә күрү, телевизордан күрү, газеттан уку, шулай бит? Теге нәрсә бит инде ул, кечкенә вакытта инде төрле бәйгеләрдә катнашкач, истә инде менә теге бүләк бирәләр бит. Ниндәдер бүләк биргәч, әнигә, әтигә алып кайтып күрсәтә идем, алар инде әлбәттә шатлана иде. Элек инде теге бумбокс бар бит инде, теге диск куеп, кассета куеп уйната торган нәрсә дип әйтәм, магнитофон дип әйтим инде. Алар инде байтак җыелды. Берсе нәрсәдә, мунчада тора, берсе кухняда, берсе залда, шуңа күрә инде һәрбер ниндәдер булса җиңүгә әтием, әнием һәрвакытта да шатланды, шатлана. Әле дә концертларым булгач, тәүге концертларым куям дигәч, алар инде теге үзләре ничек тә булса каушап, куркып, куанып, сөенеп. Әни инде теге теге әйтә башлады, эх, улым, ди, ничек кенә теге барып чыгырсың инде, ди. Ул бит инде беренче чиракта шуны уйлый. Әлбәттә. Көчең җитер микән, ди. Әтием инде әйбәт була, ди, теге кайгырма, ди, шуңа күрә. Әлбәттә инде ул, мин уйлыйм, әни әти өчен баланың теге адымнары, яхшы якка адымнары ул һәрвакытта да теге канатландырадыр дип уйлыйм. Амин, шулай булсын, мин инде киләчәктә дә өйләнеп, үземнең балаларыма куанып яшәргә Ходай насыйп итсен. Амин, амин, Айдар, шулай булсын. Менә бит инде коронавирус килеп чыгып, безнең бөтен дөньяның планын Әйе. таркатып җибәрде, әй бит. Менә синең шушы алдагы, менә ел беткәнче планнарың нинди? Концертларыңны күреп булачакмы синең? Алла бирса, концертларымны, әйе, Алла бирса, әлбәттә, без инде бүгенге көндә әзерләнәбез әле. Бию, биюне кабатлыйбыз. Ул бит инде онытыла, ул. Әлбәттә. Аны һәрвакытта да яңартып, теге эшкәртеп тормасаң, ул онытыла. Э, теге башка килгән уйларны, теге фикерләрне язып барам инде, инде тамашачыга нәрсә әйтергә теләгәнемне язып барам. Кечкенә репетициягә йөрибез, әлбәттә, җырларны да кабатлыйбыз. Безнең октябрь аенда инде концертларым башлана. Ул инде Башкортстан ягында, Татарстан ягында, э, Башкортстан ягында ул безнең Нефтекама шәһәрендә 10 октябрь, 11 үземнең э, туып үскән э, Яркәй, Илеш районында, Яркәйдә Алла бирсә була. Бик тә каушыйм. Җаваплы, бик җаваплы. Чөнки алар инде мине кечкенәдән белә. Шул сәхнәдә үскән җегет бит инде, анда инде үзеңнең тәүге концертларың белән чыгыш ясау. Бу беренче концертыңмы туган авылыңда? Әйе. Инде мин каушыйм инде, теге әзерләнәм инде үземчә, ничек килеп чыгыр, ансын инде күз күрер соңыннан. Әйе. Э, Татарстан якларында инде безнең 12-се Яр Чаллы шәһәрендә, 14-е Азнакай шәһәрендә, 15-е Бөгелмәдә һәм э, безнең 16-сы Әлмәт шәһәрендә концертлар булачак. Ә Казан тамашачысы сине кайчан күрәчәк? Казан тамашачы, тамашачысы, э, Алла бирсә, безнең 28 ноябрь Уникс концертлар залында без үзебезнең э, концертыбызны куябыз. Алла бирсә, шушы вәзгыять әйбәт булып, авырмыйча. Амин. Тамашачыны җыеп, матур итеп концерт күрсәтергә язсын сиңа, Айдар. Амин. Язар идем кошлар канатына, Сагынуымны сине өзелеп. Карап калдым кошкайларның ничек Очып киткәннәрен Тезелеп агын сулары булса салыр идем, сагынып ла сине көткәнне. Язар идем кошлар канатына, синсез ничек ничек гомер үткәнен. Җилгә сөйләр идем серләремне, туктата алсам әгәр искәнен. Тиңләр идем чишмә моңнарына, Күргән чакта парлар үткәнен. Агым сулары булса салыр идем, Сагынып ла сине көткәнне. Язар идем кошлар канатына, Синсез ничек гомер үткәнен. Айдар, менә мин сине бүген күргәчтен шаккаттым, синең буең бик озын икән. Ничә син? Э, мин озын... бер, бер дә, ялгышмасам, бер дә 87. Э, субханалла, шул, әйе. Теге озын дип, мин озын дигәч, теге... Минем янда син бик озын булып күренәсең инде. Мәктәптә укыган вакытта мин теге кызлар янында басып тора идем, чөнки кеше иң кече мин инде. Э, элек бит инде теге спортка тартылыш бар иде, нишләп тә булса, теге дусларың нәрсә эшли, син дә шулар белән бер рәттән эшли идең. Без инде күбрәк волейбол уйнарга яраттык. Теге мин инде сеткага сикерәдер инде блок куярга, буй җитми иде, тренер акырадыр, сикер, сикер дип. Шуңа күрә инде ул яктан да нәтиҗәсе булгандыр инде волейбол уйнау ягыннан. Һәм мин бик яратам йөзүне. Кечкенәдән безнең э, районда бассейн ачылу буеннан мин инде йөзүгә йөри башладым. Мин йөзү буенча спорт мастерлыгына кандидат. Шуңа күрә спортны бик яратам. Мин уйлыйм, э, теге тормыш ул үзе бер аерым спорт кебек. Чөнки була төрле хәлләр, һәрвакытта да үзеңнең куйган максатларыңа ирешергә кирәк, тырышырга кирәк. Шуңа шулай итеп тырышып яшәп ятабыз инде. Әйе, Айдар, ул менә тормыш шундый җиңү һәм җиңелүләрдән тора торган Әлбәттә. заманда яшибез, әй бит. Әлбәттә. Менә син бүгенге көндә иҗатыңнан, тормышыңнан канәгатьме? Мин, беләсезме, мин беркайчан да канәгать булмыйм чак. Һәрвакытта да концерт куйгач та мин уйлыйм, нәрсә килеп чыкмады дип. Инде язып, э, күз алдына китереп, инде аны э, тормышка ашырырга тырышам. Э, болай итеп эшләп карыйм, тегеләй итеп. Шуңа күрә мин, әлбәттә инде, теге канәгать түгел дип тә әйтә алмыйм. Ниндәдер булса үземнең эшләгән эшләремә канәгать. Инде Алла бирса, киләчәктә дә зур эшләр, менә куйган максатлар ирешсен иде, тормышка ашырга иреш Үземә куйган максатларга ирешергә Ходай насыйп итсен иде дип яшим, тырышабыз. Кем белә, бәлки, кайчан да булса, бәлки канәгать булырмын. Алла бирса. Әле яшь бит әле. Әй, әле синең барысы да алда. Айдар, менә һәрбер артистның хәзер продюсеры бар. Синеке кем? Минем бүгенге көндә бик тә хөрмәт итәм. Менә ул сөйләп үтим әле, иртән алтыдамы ул, ничәдә торганын белмим инде ул, иртән үк торып, җегетләр, уяндыгызмы, менә шуны эшләргә кирәк бүген, онытмадыгызмы, болай эшләргә кирәк, моны эшләргә кирәк дип, мин ул кешедә ул хәтлем энергия булганына шаккатам. Чөнки гаиләсенә дә, балаларына да, миңа да, ара-тирә якын дусларына да һәрвакытта да көче һәм дәрте җитә. Э, Мингалиев Җәмил Рәхимҗан улы, минем продюсерым. Зур сәлам. Ярар. Шулай булсын менә, шулай ышанычлы, таянычлы дусларың, Әй, амин. ярдәмчеләрең һәм инде иң кадерле кешеләрең әти-әниең яныңда булсын. Амин. Ә тамашачы сине һәрвакытта сөеп, шатланып, алкышлап каршы алсын. Амин. Уңышлар сиңа, Айдар. Бик зур Алла рәхмәт. бирса, без синең белән әле шул студиядә кабат очрашырбыз. Амин, шулай булсын. Бик зур рәхмәт чакырганыгыз. Уңышлар. Рәхмәт. Бүген безнең Дөнья студиясендә кунакта инде танылып килгән җырчы, үзенең җырлары белән тамашачы күңелендә урын алган яшь җырчыбыз Айдар Рәкыйпов булды. Ә мин Гөлназ Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.